Assalamu alaikum muhtaram milletdaşlar. Türlü төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышында һәм көн күрешендә булган кайбер вакыйгалар һәм яңалыклар белән бу атна дәвамында сезне мин Инсаф Абдулла таныштырырмын. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз бүгенге чыгарылышта. Тапшыруыбыз башында татар дөньясы яңалыклары. Төбәк тарихын өйрәнүчеләр нинди кыенлыклар кичерә? Татарстанның шеген атлап чыгып, безнең археология казу эшләре үткәргән әйберләр бик санаулы. Безнең читтә күп тарих ята һәм без аны белмибез. Яңа Балакта обелиск ачылды. Шушында авылда яшәгән, кунакка кайткан кешеләрнең шунда килеп чәчәкләр салырга, шундый искә алу урыны булыр дип уйлыйбыз инде. Апас районында гармун моңа. Сабан туена китеп алган кебек, шулай китеп алабыз без аны. Туганнар кайта җыраклардан бик каты туганнар күп киләмне хәлле халык. Бүгенге заман татар кызы нинди булырга тиеш? Татар телен ныгайту, аннарысын тарихыбызны, мәдәниятебезне үстерә белү, сәләтлелегебезне аша белү. Татар дөньясында көн сайын бик күп яңалыклар һәм бихисап чаралар уза. Аларның мөмкин кадәрен сезгә җиткерү максатыннан тапшыруыбызда татар дөньясы яңалыклары. Безгә калса, әлеге яңалыклар бер генә татарны да битараф калдыра алмый. Татарстан хөкүмәте республикада һәм чит төбәкләрдә сабан туйлар уздыруның төп кагыйдәләрен билгеләде. Кабул ителгән документта һәр сабан туй бәйрәме рәсми вакытта узарга тиеш. Аның сценарие һәм режиссеры булырга, тавыш һәм ут куелышы оештырылырга тиеш диелә. Сабан туйда милли уеннарның 12 төрен кертү мәҗбүри. Алар арасында капчык сугышы, йомыркалы кашык кабып, сулы көянтә белән йөгереш, капчык киеп йөгереш, чүлмәк вату, катыктан авыз белән тәнкә эзләү, аркан тарту, баганага менү, ат чабышы һәм татарча көрәш булу зару. Владивостокта дөнья күләм танылган татар биючесе Рудольф Нуриевка багышланган күргәзмә ачыла. Ул 2 сентябрьдә Владимир Арсеньев исемендәге Ерак Көнчыгыш тарих музеенда узачак. Экспозициядә биюченең дөньяда бердәнбер булган музее коллекциясеннән алынган шәхси әйберләре тәкъдим ителәчәк. Мин татар баласы бәйгесенә эшләр 15 сентябрьгә кадәр кабул ителә. Иҗади бәйгедә татар халык әкиятләренә, шулай ук татар халык мәкалләренә нигезләнеп иҗат ителгән рәсемнәр һәм кул эшләре, эшләнмәләр кабул ителәчәк. Казанның Шиһабеддин Мәрҗани урамы 2 көнгә җәяүлеләр урамына һәм милли кием бәйрәм майданчыгына үреләчәк. Чаралар 29 һәм 30 август көннәрендә узар дип көтелә. Бәйрәмдә чәй зонасы, милли кухнялы фудкорт, мәгариф майданчыгы, балалар зонасы һәм фото зоналары оештырылачак. Шәһәр халкы һәм кунаклары иске татар бистәсендә сакланып калган атаклы фамилияле йортлар буенча экскурсияга кушыла алачак. Казанның Иске Таш мәчетен 2023 елга кадәр төзекләндереп бетерәчәкләр. Моның өчен 143 миллион сум акча бүленгән. Гыйбадәтханә бинасы үзенең беренчел халәтенә кайтарылачак. Иске Таш мәчете 1801 елда салынган була. Татар гаиләләренең мәдәни традицияләрен өйрәнүгә багышланган республика проекты старт алды. Аны Мәрҗани мәчете каршында эшләүче Ислам мәдәният үзәге һәм Бөтендөнья татар конгрессының Татар гаиләсе фонды оештыра. Беренче очрашу Мамадыш районы Көмешкүл авылында яшәүче Райнур һәм Дания Кашаповлар гаиләсендә булган. Алар инде 36 ел бергә гомер итә. Оештыручылар әйтүенчә, киләсе елда гаилә көне уңайыннан проектка нәтиҗә ясалачак һәм катнашкан гаиләләр белән зур чара узачак. Язучы профессор бакчачы Фарсил Зыяддинов вафат. Аңа 84 яшь булган. Хушлашу 10 августта Мәрҗани мәчетендә узачак. Дөнья буйлап яшәүче халкыбыз тормышындагы яңалыклар хакында мөхтәрәм тамашачылар, сез дә җиткерә аласыз. Хәбәрләрегез өчен адресыбыз экранда. Бүген Россиядә татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр, галимнәр белән уртак тел таба алмауга һәм эшнең үзәкләштерелмәвенә борчыла. Әлеге фикерне алар Мәдәни җомга газетасы оештырган түгәрәк өстәл вакытында белдерде. Соңгы елларда татар төбәк тарихчылары шактый активлашты. Россиядә көненә 2 китап чыгып килә. Бу хәрәкәт нинди үсешләр кичерә? Айзат Шаймәрданов очрашуда яңгыраган иң кызыклы фикерләрне тәкъдим итә. Безнең татар авыллары буенча, татар авыллар тарихы буенча китаплар юк. Без күпме мактансак та, без өлгерә алмадык. Без бит үзебезнең тарихны әле соңгы бер 30-40 елда гына яза башладык. Шул 80-нче еллардан башлап кына. Һәм әлбәттә
hiç şey de olmadık. Çıkarıp ülgürge. Ул да жетмеді. 2007 yılda bizde местный компания deyip tarihini okutunu da teyip koydular. Hem hazır biz Homan eli tarihini öğrenilmeybiz. Şiitke çıkıp, Tatarstan'ın şeyini otlap çıkıp, bizden arkeoloji kozu işleri ötkergen evriler bik sanoğlu. Bizden şiitte köp tarih yata, hem biz onu bilmeyiz. Hem özümüz yaşayan onun tarihini de bilmeyiz. Homan romanlap, şama bilen yaza başladık. Hem sonra da tekrar şecereler bile yaza başladılar. Lakin şecereler kullansam bula, lakin o bir çın tarihte var. Onu kullanılarak gerek, koysa buğun artından koysa buğun kilgenin. Lakin onu bir Rus dokumentları bilen hiç yok. Özümüzde olmasa dokumentler, Rus neyine, arxivlarına kirgen dokumentler bilen dürüstlep falan edip barağa gerek. Mine şuna göre künleştire, şu Başkırtlar mesela Oğullar tarihine bağışlanan 15 tomlu kitap çıkardı Enver Esfendiyarov yetekçiliginde. Onları çıkardılar 47 tomlu Urular tarihi. Biz şamalıyız. Urular tarihi yalgan, fende bir nerse bile de rastlanmay. Şoluk şecerelerge negizlenip, urularga negizlenip, uru bağanaları oturtup, uru jilışları ötkerip, Başkırtlar yana tarih özlerine gerekli tarihini yazıp yata. Şamalıyız. Bizden Başkırtistan'dağı Müslüman oğullarının yartısın özlerine özleştirip yatalar, Başkırt oğul yasap yatalar, bizden oğulları. 5.000'e yakın, 4.000 yarım Tatar oğlu var Rusya boylap. Eğer de Tataristan hükümeti finansiyerden bu kursetmese, biz tarihini ayakka bastıra almayacağız. Dürüstlükünü kursete almayacağız. Tatar avulları sanı 4500 deyip ayttınız siz. Alarının kübesi betinde bilgili Başkeriyada, Başkırtistan'da 1600'de yalışmasam 69 Tatar avulu var. Şundan her bir Tatar avulu Başkeriyada, ikinci Tatar avulu Başkeriyada bulayındı. O 4000 yarım Tatar avulunun tarihini biz yaza başlasak profesyonel nelerinde pisatiller, обычно aytalar bitinde Tatar tarihin, Tatar avulunun tarihini yazırga tiyişler profesyonallar. Krayotlardan azrak nelerin gitmeklilerinde. 45 yıl gerek yılına göre biz gez kitap çıkarsak. İşte 4000 yarım avulunun tarihini yazıp bitirirken profesyonallarga, institutta oturuvchi olimlarga 45 yıl yazıp otururga gerek. Bu men sanayman indi bulmay turgan hol. Şunun için krayoidlar alar konkurent değil olimlarga, institutta oturuvchi olimlarga, profesyonel pisatellerge alarning помощниклары. Biz aytamiz til, din, ikki qanat якобы. Ikki tug'il ish, tarix. Hozir agarda tatar millati tatar tilini yo'g'altar, это самое bir ilishi. Аны мили аңны тарих аша уза бар шундай мисаллар милләттәр. Ягудиләрне алыгыз. Значит, бу интеллигенция, безнең интеллигенция, ну ничек әйтергә, слабая. Пермдә эшләгән чакта, вот мин ягудиләр белән аралашып, аларның барысы да бар. И профессор, и музыкант татарларны алсак, ин югары укытучы. Безнең бай мирасыбыз Шейх Заде Бабич, Маджид Гафури, нишләп алар башкорт язучылар. Значит, бу мирасны нужно вернуть. Менә мин бер генә әйтеп, Свердловск өлкәсендә мәсәлән, бөтен 42 авыл бар. Шуның 2 китабы гына чыкты. Менә һәр 3-нче әзерләнә. Чирмешан районы алабыз, кечкенә генә район дип әйтсәк тә була, бик актив район, 96 китап чыкты. Һәр көн менә әле миңа рецензияга или Рөстәм Нургаличтан акча сорап язалар, кемдер китап чыгарасы килә, китабын чыгарган, тиражын күбәйтәсе килә. Әле Омск өлкәсендә генә 2 китап чыкты. Без менә хәзер форум алдыннан 5 китапны сатып алып, презентациясын үткәргә фикерләр бар. Бик матур. Менә Петербургта чыккан китаплар, Сибирдә чыккан китаплар. Китапларның нәтиҗәсен күрәсезме?
бар китаплар, һәр китапның файдасы бар. Менә дөрес язылган китап. Соңгы вакытларда безнең бик күп китаплар чыкты Көнчыгыш һәм Көнбатыш. Көнчыгыш Татарстанда һәм Көнбатыш Башкортстанда, ләкин алар 5-6 ревизиягә таянып кына эшләнгән, хаталары бик күп. Анда китаплар менә Бәрәкә китабы чыкты, анда бик матур эшләнгән, акчасы күп түгелгән, ләкин хаталар эшләнгән, буташтырып, шул менә аны төзәтү дә кирәк. Безгә хәзер кирәк һәр китапны алдан укып чыгып, рецензиягә ярдәм итәргә. Галим белән төбәкчеләр бергә эшләргә тиешләр һәм ул ишне алып барырга тиешләр. Бүген Яңа Балак авылында нибары 50 йорт. Шуңа карамастан биредә туып үсүчеләр ата-ана нигезен суытмыйча саклап калырга тырыша. Кулдан килгәнчә ярдәм итә, авылда оештырылган чараларга кайта. Әкияттәй куе урман эчендә урнашкан Яңа Балак авылы хакында Миләүшә Латыпова сөйләр. Биек икән тавыгыз, куе икән талыгыз, без китәбез туганнарым, бәхилләшеп калагыз. Без китәбез туганнарым, бәхилләшеп калагыз. Бу вакыйга һәр көнне кабатланды. Арба солдатлар килеп ватан сугышына озаттылар. Бу сугыш коточкыч яфа казалар китерде. Тарихта тирән из калдырды. Авылда фақат карт кырлар эшкә ярамаган карт кырлар калды һәм үй тулы ятим балалар белән тол хатыннар утырып калды. Бөек Ватан сугышында Яңа Балак авылыннан 140-тан артык кеше киткән. Аларның 89-ына гына кире туган ягына әйләнеп кайту насыйп булган. Сугыш кырында ятып калучыларның һәм исән әйләнеп кайткан авылдашларның исем фамилиялары язылган обелиск ачылуын халык күптән көткән инде. Быел сугыш башлануга 80 ел, сугыш тәмамлануга 76 ел. Сугыш чырбалары 15 кеше калган. Без тагын күпме көтә алабыз, тагын нәрсә көтәргә. Аларның да инде сугыш чырбаларына бакыйлыкка күчкәнен көтәргәмени. Аннан ни кыйммәте каланым. Әнкәйләрне бүген сөендергә кирәк иде менә шушы истәлекләрне уятып. Авыл уртасында обелиск булдыру өчен эшкуарлар ярдәмгә килә. Алар рәтендә депутатлар Владимир Соколов, Ирек Усманов һәм танылган композитор Фәнир Галимов. Шушында авылда яшәгән, кунакка кайткан кешеләрнең шунда килеп чәчәкләр салырга, шундый искә алу урыны булыр дип уйлыйбыз инде. Билгеле сәбәпләр буенча чараны үткәрү вакыты үзгәртелсә дә, тантанага кайта алган милләттәшләребезнең саны шактый. Һәркем обелиск ташында үзенең газизен эзләргә ашыкты. Бу списокта безнең Халимовлар бик күпләр, безнең Кордәтәйнең 4 малае катнашкан сугышта. Шул счеттан безнең Халимов Харис катнашкан. Минем Кордәтәм шушы авылда туып үскән һәм үскәчтән сугыш башлангач ул сугышка киткән. Беренче сугышка киткәндә аның уже беренче балмалае булган. Ул сугыштан кайтуга аны сугыштан көткәннәр хатыны һәм улы малае. 100 еллык тарихы булган Яңа Балак Чакмагыш районының көнбатышында Бакалы районы белән чиктәш авыл. Аны бар яклап урман уратып алган. Бүген биредә 100дән артык кеше яши. Шушы авыл кызы журналист Алсу Тухватуллина туган җиренә төрле яклап ярдәм итү юлларын эзли. Менә шундый чаралар халыкның күңелен күтәрә. Бәлки авылларда булай да халыкка тансык, аралашу, очрашу. Еш кайтып йөрүчеләр булса да, алар аерым очрашулар белән төгәлләнә. Мен бер исәпләп караган идем. Иртә яздан кара көзгә кадәр 12 сәбәп белән безнең авылга килергә мөмкин. Монда керә инде. Әлбәттә бал алыр өчен, әлбәттә минник бәйләү өчен, гөмбә, җиләк, менә һәм шулай һәммәсе саный торгачтан 12ләп төр сәбәп таптым безнең авылга килергә. Алмагач, шымырт, чия агачларына күмелгән Яңа Балак авылына кайтып яшәргә теләүчеләр әз түгел. Биредә барлык шартлар тудырылган диярлек. Халыкны берләштергән символлар шулай ук зур тәргеш булыр дигән теләктә кала балаклылар. Башкортстанның Чакмагыш районыннан Миләүшә Латыпова, Татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Апас районында гармун моңы.
Сабан туйына кетеп алган кебек, шулай кетеп алабыз без аны. Туганнар кайта җыраклардан бик каты туганнар күп киләмне хәтле халык. Бүгенге заман татар кызы нинди булырга тиеш? Татар телен ныгайту, аннарысын тарихыбызны, мәдәниятебезне үстерә белү, сәләтлелегебезне аша белү. Бу көнне бер мәйданга районның 100гә якын гармунчысы, алар белән бергә дистәләгән җырчысы җыелды. Монда килгән төрле яшьтәге малайларны, абый апаларны һәм төрле һөнәр ияләрен гармун берләштерде һәм дуслаштырды. Сүзебез Апас районында узган гармун моңы Йөрәк җыры фестивале хакында бара. Башта һәр авылда, аннары җирле берәмлекләрдә үткән бәйгенең финал концерты район үзәге Апаста тәмамланды. Җәйге матур көннәрдә узган гармунчылар бәйрәменең кайбер мизгелләре Рәмис Сафин репортажында. Апаска килгәнче авыллардагы гармунчыларга кыйммәтле берничә иләк аша узарга туры килде. Башта һәр авыл клубыннан соң мәдәният йортлары үз төбәкләрендә сайлап алу турлары уздырды. Авылыбызда 100гә якын гармунчы бар. Шунсы сөендерә, араларында яшьләр дә бар. Аллага шөкер, әле менә күптән түгел генә үзебездә авылда үткәреп җибәрдек. 8 гармунчы катнашты фестивальдә үзебезнең авылда. Районның Шәмәк авылында үткән бәйгегә гармун сталары тирәк күршедәге дистәләгән авылдан җыелды. Катнашучыларның авыллары гына түгел, яшьләре дә төрле. 60 авылда туып үскән Рахив абый Гайбетдиновка 74 яшь. Мин инде 1нче класска кергәндә бик каты тальян гармунда Левыкины уйный торган бала идем. Дәүштән килгән Рамил Гыймадиев авылда слесарь булып эшли. Сабый чактан ук үзешчән сәнгатьтә катнашып үсә. Кайчан буш вакыт була, шунда алам да моңланып утырам, бирок шунда үземчә инде җырлап та җибәрәм. Танылган композитор Сарапа Садыкованың авылдашы Рауя Гысмәтуллина гармунны кулына беренче тапкыр 5нче сыйныфта укыганда ала. Клубта концертлар куеп биридек, авылдан авылга, Балтайда уйныйдык, аннан дәүшләргә, бакырчыларга барып, Аксуларга барып концертлар куеп җырлыйдык, үзешчәннәр. Ни кызганыч, соңгы елларда гармунда уйнаучы балалар бик аз. Гомере буе мәдәният өлкәсендә эшләп, байтак сабыйларны гармунда уйнарга өйрәткән Мәрьям Пагатина теләге булмаган баланы мәҗбүри өйрәтү кирәкми ди. Баланың теләге булмаса, йөртүдә файда юк. Ләкин мин булсам җыртыр идем. Ул аз булса да, үзе өчен булса да уйнаштыргалар иде баянны. Әйтәләр бит, Сабантуй һәм шундый фестивальләр инде ул авылдашларны, классташларны очраштыра торган бер мәйдан дип. Чынлап та менә бүгенге бәйрәм мәйданчыгында мин үземнең бергә укыган дустымны чираттым, ул Марат Нуриев. Марат, әйтәл, менә мин хәтеремдә калган балачакта син гармунда уйнарга бик тырышып йөри идең. Өйрәндеңме син арга, уйныйсыңмы син әллә юкмы? Минем кичкенә чагында ике теләгем бар. Берсе гармунчы булу, икенчесе шофер булуга. Но менә тормышта шулай булды инде, шофер була алдым, машина йөртәм. Но гармунны алып та кайттык без Апастан көзгә язгы ташу вакытында. Но алай да менә гармунчы булмады. Азрак кына шунда теге гармунчылар булмаганда кызларны кыпкатында биеткәләп карадык. Ел сайын узатырган мондый бәйрәмнәрне авыл халкы да көтеп ала. Сабан туйына кетеп алган кебек, шулай кетеп алабыз без аны. Туганнар кайта җыраклардан бик каты туганнар күп киләмне хәтле халык, үзегез күреп торасыз, туганнар да бер дә бәйрәмгә кайталар шулай. Әмнә монсында фестивальнең гала концертында катнашучылар. Районның иң оста гармунчылары бу көнне әнә шулай Апас урамнары буйлап узды. Хәер, Апас халкы мондый бәйрәмнәргә ияләшкән инде. Алар биредә һәр даим узып тора. Гармунчылар фестиваленә түгел, биючеләр фестивале, шигырь сөючеләр фестивале була. Һәрберсе үз вакытында узып бара. Оештыручылар фестивальнең йомгаклау турын уздыру урыны итеп, Апаста әле берничә ел элек кенә эшли башлаган спорт һәм мәдәният үзәген сайлаганнар. Районның иң оста гармунчысын билгеләү өчен Казаннан танылган гармунчыларын да чакырганнар. Янәшәдә генә район музеенда сакланучы гармуннар күргәзмәсе дә эшләп тора. 1930 елларда кулдан эшләгән Саратов яшел гармун дип атала торган әйберләр иде. Менә шуңа күрә буларда мин бик яратып уйныйм иде. Бүгенге бәйрәмгә күрше районнардан да кунаклар чакырылды. Тәтеш районы Зур Әтрәч авылында бер генә чарада Васил Юнысов катнашыннан башка узмый. Гармунны көндә диярлек кулга алып бер уйнагач күңелем була, арганнарым чыгып китә, ял итәм шуның белән, күңелем була, рәхәтләнеп китәм. Әле үзе генә уйнамый, ике оныгы да оныкчыгы да әле менә гармун уйнап сатып калдылар безне. Менә аларга берсенә 2 яшь, берсенә 4 яшь.
İkisine de garmon alıp bergen 15'er mingə. Менә ikisi de oynazatып kaldı. 5-нче тапкыр узучы фестиваль барышында озак еллар мәдәният өлкәсендә хезмәт куючыларны зурлап аларга рәхмәт хатлары, бүләкләр тапшыруда бер матур традициягә кергән. Байтагының хезмәт стажы дистә еллар белән исәпләнә. Минем алган бүләкләремдә, грамоталарымда шу авылдашларым ярдәме белән, хезмәттәшләрем ярдәме белән 3 сәгать дәвам иткән бәйгедә районның иң оста гармунчысы исеменә Алабалгайыр авылыннан Рамил Зарифуллин лаек булды. Татарстан мәдәният министры урынбасары Линар Хакимҗанов белдергәнчә, министрлык киләсе елда бу фестивальне Апаста республика күләмендә уздыруында ниятли. Татарстанның Апас районыннан Рамисафин татарлар. Борынгыдан тупланган халык иҗатында кызларга бәя биргән җырлар да, мәкаль әйтемнәр дә бихисап. Шулар арасында киеменә карап каршы алырлар, акылыңа карап озатып калырлар дигән гаҗәеп тә тугры фикерлесе дә бар. Бу татар милли хатын кызына куелган төп таләпне айырып чыгарган мәкальдер мөгаен. Нинди ул заманча татар кызы, нинди сифатларга ия булырга тиеш? Безнең хәбәрчебез Әдилә Төхбәтова ачыкларга тырышты. Розалия Исхакова халыкара татар кызы 2017 бәйгесендә иң җитез кыз номинациясында җиңүче. Шын татар кызы иң беренче чиратта ул үз ана телен камил белергә, тәрбияле, иманлы, шул ук вакытта заман таләпләренә дә яраклаша белергә тиеш дип уйлый Розалия. Үзем милләтем татар, әти-әнием дә татарлар. Татар гаиләсендә үсеп, татарча сөйләшеп, татар кызы булып горурланып үстем инде. Әбиебез, туганнарыбыз, бөтенебез татар телендә аралашып үскән идек. Менә сорыйлар, ничек татар телен сакларга кирәк дип. Минем үз уем, иң беренчедән ул татар гаиләсеннән башланырга кирәк. Икенчедән, Розалия тормышында әдәби татар телен, мәдәниятен һәм татар халкының гореф-гадәтләрен өйрәнүдә Актүбә өлкәсенең Шатлык татар-башкорт мәдәни үзәге һәм Якшәмбе мәктәбе зур роль уйнады. Биредә ул сәхнәдә чыгыш ясарга өйрәнгән, төрле конкурсларда катнашкан. 2017 елы бездә Актүбә шәһәрендә иң беренче мәртәбә республика күләмендә узган иде. Миңа әйттеләр, катнашасыңмы дип. Мин инде бик куркып, нишләргә белмичә, ярар алайса катнашып күрим, үземне сынап күрим дидем. Бу татар кызы бәйгесе ул матурлык бәйгесе генә түгел, менә хәзерге заманауи мислар үтә. Бу дигән иң беренчедән татар телен ныгайту, аннарысын тарихыбызны, мәдәниятебезне үстерә белү, сәләтлелегебезне аша белү. Шундый бәйге инде. Республика конкурсында җиңеп, Казанда узган конкурсның ярым финалында катнашты. Анда бөтен Россия төбәкләреннән килгән кызлар белән тукмаш кисү, калфаклар чигү осталыгын күрсәттеләр. Шулай итеп, Казакъстанның татар кызы 12 финалчының берсе булды. Нәрсә бирде ул миңа бу бәйгедә катнашуым? Хәзер минем төрле шәһәрләрдә дус кызларым бар. Без бөтенебез анда бәйгедә катнашканда менә конкурент булып, шулай узып яшәмәдек. Без бөтенебез тату булып, дус булып, үзебезгә бер-беребезгә ярдәм биреп, синең күлмәгең монда булай итәргә кирәк, сиңа булай итәргә кирәк дип бергә матур итеп яшәгән идек. Шул вакытларны мин бик сагынам һәм бик кызыклы булган вакыт дип уйлыйм. Татар кызы бәйгесеннән тыш татар теле буенча халыкара олимпиада призеры булды. Бүген дә татар үзәгенә төрле чаралар оештыруда ярдәм итәргә тырыша һәм бөтен яшьләр өчен аның телекләре дә бар. Миңа аларга дигән теләгем татар телен онытмасын. Ялмыйча, синең милләтең кемсә, мин горур итеп, мин татар милләте дип яшәрсеннәр дигән уем бар. Әдилә Төхбәтова, татарлар, Актүбә өлкәсе, Казакъстан. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарлар тапшыру һәр вакыт сезнең белән элемтәдә бер генә хат һәм шалтыратуда игътибарсыз калмый. Хәбәрләшеп яшик. Йорт җирләрегез имин булсын. Сау булыгыз.